Yaqında Алмут шәһәренең Өмірбек Жолдасбеков намыдагы студентлар сарайында Корей милләтенең ай календаре буенча Яңа жыл мәйрәме алаһидә тойланды. Әслидә Корей халкы Яңа жыл мәйрәмен жылыга 2 кытым каршы алды икән. Беренчесе у адәттәгедәк Григориан календаре буенча булса, икенчесе ай календаре буенча атап үтелде. Ай календаре буенча каршы алдыган Яңа жыл Саллал дип аталып, бу мәйрәм январь аеның ахырында яки булмаса февраль аеның башларында нишанланады. Бүген мана Алмут шәһәремездә халкымызның ай календаре буенча Яңа жыл мәйрәмен нишанлап отырмыз. Без бу мәйрәмне көпинчә үз аиләмез һәм урык-туканнарыбыз белән бергә каршы алабыз. Безнең халкымызмы уйгыр халкы охшаш нәгъмә-наваны яхшы күрде. Шуның өченме бүгенге мәйрәм наһайәте кызгынлыкта үткәрелмәктә. Яңа жыл Корей халкы үшін әтияз мәйрәме, яни барлык жанлык нәрсенең хаятта кайта жанланып, гүлленеп жүрүш вакыты булып хисапланды. Саллал мәйрәмендә орындаган барча ырымлар белән урпа адатларның аркасында бу инсанлар келер жылда мол байлыкта өмір сүрүмез дип ишенде. Шундакла уларның Яңа жыл мәйрәме һеч кандай нақшсыз өтмәгән эмас. Мәзкур өткізілген мәйрәмдә бу Корей милләтенең иң талантлы сәнгатькарлары, уларның ичидә хор ансамбльләре özләренең милли нақшларны орынлап келгән тамашабынларга хуш кайфият бегышлады. Өткізіліп атқан Яңа жыл мәйрәме безнең халкымыз үшін чоң мәйрәм, һәм без бу мәйрәмне нишанлап атканыбызга наһайәте хурсанбыз. Бүгенге мәйрәмгә арымыздагы чоң кичекнең һәммәсе килеп утырды. Без Казахстандагы иң бәхетле милләт вәкилләренең бире. Мошу фурсатны пайдаланып, халкымызны Яңа жыл мәйрәме белән тәбрикләп утырып, барлык казахстанлыкларга аиләви бәхет теләймен. Яңа жыллык мәйрәмдән кейін студентлар сарайында яңа бер чоң тәнтәнлек мәйрәм үткәрелде. У булсымы Корей халкының Казахстан диярында бәхетлек хаят кечирү атканлыгыга быел 80 жыл толыш мөнәсәбәтегә баглык концертлык программа оештырылып, бу мәрасимга Алмут шәһәрлек Корей мәдәният мәркәзенең рәисе белән әгъзалары, Казахстан халык ассамблеясының вәкилләре һәм Алмут шәһәренең тургыннары катнашты. Быелкы жыл біз үшін мөһим. Сәбәби, мана Яңа жыл мәйрәме кирип келген болса, икенчедән Корей халкының жырак шәрехтән көчүп чыгып, Казахстанга олтыраклашканлыгыга быел 80 жыл толып утырды. Бүгенге концертimizni biz мошу мәйрәмләргә бегышлап уештырып утырабыз. Тамашабынлар залны лык толтырып утырды. Уларның арасында көплегән кырындаш милләт вәкилләренең әгъзалары бар. Бу достларымызның мошу яргә келіп, біз белән биллә хошаллыгымызны тәң бүлеп ултарганлыгы безне наһайәте хошал кылды. Илаһим, арымыздагы мошундак чин достлык мәңге булгай. Концерт болса, жугаркы дәрәҗәдә өтүде дип өмет кылам. Концертка катнашкычы сәнгатькарлар орынлаган спектакль өзүндүләре, халык нақшылары белән әвришим усуллары аркылы Корей милләтенең мәдәнияте белән сәнәтен эник күрсәтәләде. 사또님께 절을 올리지 않고 Bizmu мәмләкәтебездәге Корей халкыны быелкы жылда килеп яткан кош мәйрәмләре белән чин диlimizdən тәбрикләп, мустақил Казахстанымызда һәр даим бәхетлек хаят кечирсен дип теләк белдермәкчебез. Абдуманап Махмучан, Руслан Дуганов, Аман Кожанов, Бахтияр Иминов, Тәңретаг каналы.